Октябрьнең 25 еллык урамы 21 февральне бу фатирда яшәүчеләр икенче туган көннәре дип саныйм. Төнлә йокларга яткан җирдән ике күршеләре уянмый. Февраль ахырында фаҗига менә шушы Октябрьнең 25 еллыгы урамындагы коммуналь фатирларның берсендә килеп чыга. Ул көнне сирем газы белән агуланып ике кеше һәлак була, тагын икесе зыян күрә. Әмма моңа кадәр газ исенә зарланучы булмый. Безгә газны тикшерүчеләр фаҗигагә кадәр дә даими килә иде диләр. Шундый хәлләр булгач инде, бөтенсен карадылар инде. Бөтенсен карадылар, колонка плиталарны сүндерделәр. Андан соң колонканы снимать иттеләр инде. Бу фаҗигадан соң йортка газ хезмәткәрләреннән тыш һава йөрү юлларын чистартучы оешма вәкилләре килә һәм гаип таба. Тут все булат дымоход забит. Монда әле төтен каналы тыгылган иде. Газмы, пишме тикшерүчеләр килде дә чистартты. Монысын капламагыз диделәр, ә икенчесен үзләре каплап китте. Әлегә аларга экспертиза нәтиҗәсен хәбәр итмәгәннәр. По факту смерти мужчин. Иратлар хәлак булу факты буенча тикшерү органнары җинаять эше ачты. Ул 2 һәм оннан да күбрәк затны ялгышлык белән үтергән өчен мәддәсе буенча газ казаны дөрес эшләгәнме икәнен ачыклау өчен техник экспертиза уздырыла. Монысы Казанның Гагарин урамы 35-нче йорты 28 февральдә монда да бер гаилә сирем газы белән агулана. Әниләре белән 3 һәм 5 яшьлек 2 бала аздан гына исән кала. Гәрчә газ тикшерүчеләр бу йортка 3 көн алдан килгән була. 25 февраля. 25 февральдә килгән иделәр. Кәгазь бите белән менә монда куеп карады. Кәгазь ябышып торды, димәк һава йөри. Гадәттән тыш хәл икенче катта килеп чыгам. Күршеләре сүзенә караганда зыян күргән гаилә бу фатирга бер ай элек кенә күчкән булган. Девушка живет, конечно, полумесяца что-то. Она не знает, как к колонке обращаться. У нее колонка горелая. Может быть, что-то и окна не открыты в это время, надо немножко. Тикшерү уздырганнан соң район прокуратурасы да шундый ук фикергә килә. Было установлено, что причины отравления. Сирем газы белән агуланның сәбәбе газ колонкасы эшләгәндә фатирга һава кермәгәннән икәнен ачыкладык. Монда вентиляция каналы чиста булган. Йорттагы 20 төтен чыгу каналын тикшерәләр. 5-се канәгатьләнерлек хәлдә булган. Калган 15-дәге гаепләрне төзәтү өчен идарәче оешмага прокуратура күрсәтмә юллый. 20-сеннән 5-се уңышлыгына тикшерүне үттеләр, аларны газовиклар килеп запуска иттеләр, калган проектлар буенча хәзер решение приниматься ителә проектный. Ел башыннан Татарстанда сирем газы белән агулануның инде 20-дән артык очрагы теркәлгән. Күпчелеге Казанда, башкалада инде 17 фатирда шундый хәл килеп чыга. Аларда 42 кеше зыян күрә, өчесе һәлак була. При проведении технического обслуживания проверяем наличие тяги. Сирем газы белән шәхси йортларда да агуланалар. Кышын кар күп яуып, морҗалар бәсләнеп, боз белән каплану ихтималы зур диләр. Он появляется при неполном сгорании газа. Сирем газы газ тулысынча янып бетмәгән очракта барлыкка килә. Бу нигездә бинада кислород булмаганда килеп чыга. Ягъни газ җиһазына кислород җитмәгәндә газ янып бетми. Һәм углекислотлы түгел, сирем газы барлыкка килә. Кешеләр шуның белән агулана да. Сәбәпләрнең берсе вентиляция каналларының тыгылган булуы. Торбалардан менә шушылай күк йөзенең күренеп торуы шарт. Дымоходлар тыгылырга мөмкин. Мәсәлән, кирпич дымоходлар җимерләргә мөмкин. Аларны чистартырга кирәк, тикшерергә кирәк. Шулай ук яз көне дымоходларда кош ялары барлыкка килергә мөмкин. Аларны тоже карарга кирәк. Комиссия постановила так, что у нас не было доступа к вентиляции. Казанның Дальния урамындагы гаиләнең сирем газы белән агулану сәбәбе дә шул була. 7 яшьлек улы белән 35 яшьлек хатын-кыз чактан гына үлемнән кала. Сүзләренә караганда, фаҗигадан соң төтен каналыннан 2 чиләктән артык балчык алалар. К этому каналу вентиляционному нет претензий. Бу вентиляция каналына дәгъва юк, газ каналын ачкач үзләре дә шаккатты. Алар аннан 2 чиләк ярым пычрак ком чыгарды. Түбәдән кыелган бөтен нәрсә шунда тулып барган икән. Әгәр дә шуңа тикшергән вакытта игътибар иткән булсалар, мондый хәл булмас иде ди зыян күргән гаиләнең әбисе. Әмма рейдларны вакытында һәм даими уздырабыз ди белгечләр. Моны прокуратура тикшерүе дә раслый. Әлеге адрес буенча газ җайланмаларының техник күзәтү узганына әле 1 елда булмаган. График буенча 2020 елның апрелендә тикшерелгәннәр. Кисәтүләр ясалмаган. Шул ук вакытта шул ачыкланды. Фатир хуҗалары газдан файдалану кагыйдәсен үзләре бозган. Газ үткәргече гипсокартон астында кала. Газ кранын ачып ябып булмаган. Татарстан хөкүмәте булган фаҗигаләрдән соң аерым күрсәтмә бирде. Тикшерүләргә газ белгечләре Ростехнадзор һәм башка вәкаләтле хезмәтләрне җәлеп итәргә кирәк. Газ хезмәтендә эшләүчеләрнең квалификациясе дә сорау тудыра. Бигрәк тә газ казаннарын урнаштыручы һәм аларга хезмәт күрсәтүче фирмалардагы белгечләрне тикшерү мөһим. Рания Абдрахманова, Алмаз Зыяддинов, Вадим Илларионов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.